инде 3-4 битлек кечкенә генә әкият. Сәхнә әсәре барбыр күләмле булырга тиеш. Тамашачы бит инде килгән, акчасын түләгән, шуңа күрә ул. Монда берничә сәхнә өстәлде. Беренчедән ул инде әлбәттә гореф-гадәтләр белән баетылды. Монда туй күренеше бар. Туй, йолалар, ягъни килен өйгә килгәч, нинди гореф-гадәтләр аша узаймы? Менә ул шулай ул татарларда бик зур мәгънәгә ия. Менә шушы килен өйгә килгәч, килен кулын онга салырга тиеш икән. Бу нәрсә өчен, бу нәрсә дигән аңлата, онлы булса кулы, димәк, килен әйбәт хуҗабикә була инде. Убырлы бит инде монда үзенең ниндидер сихерләрен дә кертә, һәм инде без аңлыйбыз, нәрсәдер бик үк әйбәт түгел монда. Һәм инде әлбәттә Гөлчәчәк әкияттән ничек башлана. Борын заманда Гөлчәчәк атлы бер кыз булган ди. Без аның туын да күрсәтәбез. Ягъни әни образы һәм ул бала ничек туа, бишек җыры. Гомумән менә татар халык әкиятен куя башлаганда мин бик күп китаплар укыдым һәм гореф-гадәтләр турында, һәм алар миңа бик ярдәм итте спектакльне куярга, чөнки без Лена белән бергәләп куйдык бит инде. Елена Музеева бу хореограф бу спектакльнең бик күп сәхнәләр тандемда туды. Һәм мин менә шушы гореф-гадәтләрне сөйләгәннән соң, анда бит инде тагын су алып кайту йоласы да бар. Менә шушы сәхнәләрне мин сөйләп, ничектер күзаллап, Лена инде аннан соң үзенчә шушы мин сөйләгән әйберләрне хореографиягә күчерде, пластикага күчерде һәм менә шундый бергә тудырылды ул сәхнәләр. Мин бу әкият белән инде күптән таныш идем, чөнки минем әбием ул әдәбият укытучысы һәм безнең өйдә татар халык әкиятләре дигән берничә китап бар. Ул шундый яшел төстә зур гына томниклар иде инде. Һәм безгә әни кичкенә вакытта гел әкиятләр укый иде. Уги кыз, өч кыз һәм менә шушы Гөлчәчәктә бар я алар арасында. Һәм шушы әкиятне куябыз дигәч булат. Мин әлбәттә ул Гөлчәчәкнең дә минем белгәнемчә берничә төрлесе бар. Һәм булат әйткәч инде мин моны яңадан укып чыктым әлбәттә. Һәм искә төшердем. Ничегрәк сәхнәләштерер икән ул бу әкиятне дип уйладым, чөнки монда бит инде Убырлыда Гөлчәчәк төп геройлар. Һәм башка персонажларны ничегрәк кулланыр икән дип уйладым. Шулай итеп, без башта минем уйлавымча ул сәхнәдә булырга тиеш иде. Ләкин Булат фойеда уйныйбыз ди. Так, митем кайдан чыгабыз, кая керәбез, кая барабыз, ничек. Һәм Булат барысында аңлатып биргәч инде, безгә бик ошады. Булат белән эшләве җиңел, чөнки ул үзенә менә бу спектакльдә нәрсә кирәк икәнен төгәл белә иде. Һәм шуңа күрә аның белән эшләве бик җиңел булды. Әлбәттә Булат безнең бик таләпчән. Аның һәрбер таләбен инде без үтәргә тырыштык. Диплом эшенең минем темасы лаборатория методы белән спектакль чыгару иде, һәм мин үземне шул кысаларга куйдым. Без 10 көн эчендә спектакль чыгардык. Һәм монда катнашалар бит инде Алсу Шакирова, Альбина Пагайзулина, Эльдар Гатауллин, Рамиль Вафин, Гөлназ Галимуллина һәм Энҗе Яруллинаның кечкенә кызы Сәмирә һәм тагын бер чакырдым мин консерваториядагы бер студентканы София Озжан. Һәм миңа шундый кешеләр кирәк иде. Менә шушы вакыт эчендә тиз генә минем белән бергә, гомумән бергә иҗатта ниндидер яратып спектакль чыгара торган кешеләр. Алар минем якын дусларым булгач, мин аңладым, алар миңа ышаначаклар һәм без яратып чыгарачакбыз. Менә ул ярату сүзе ул бик мөһим. Чөнки әгәр дә син бер-береңә ышанмыйсың икән, актер режиссерга ышанмый икән, режиссер актерга ышанмый икән, ул барыбер сизеләчәк спектакль чыкканнан соң тамашачыларга. Менә шушы атмосфера ул бездә барыбер бар инде, Аллага шөкер, без бит инде бергә сәхнәләрдә күп спектакльләр уйныйбыз. Һәм миңа калса бу ничектер миңа бер терәк булды кебек. Менә шушы актерлар, шуңа күрә шулай. Гөлчәчәк спектакле минем
яраткан спектакльләремнең берсенә әйләнде. Дөресен әйтергә кирәк. Миңа андагы ролем дә ошый, анда безнең төрле авазлар чыгару да һәм төрле пластик күренешләрдә катнашу да бик ничектер рәхәт, күңелгә ятышлы. Шуңа күрә мин бу спектакльне бик көтеп алам. Мин аны хәтта сагынам, җырларын сагынам. Җырларын мин аның болай идә дә килеп йөрим. Шуңа күрә Алла бирса бу спектакль тамашачыларыбыз эчендә яраткан спектакльләрнең берсенә әйләнер дип шундый өметтә калам. Булат спектакль куя, ничек алай, Булат бит ул минем белән бергә сәхнәдә уйный торган артист. Бу ничегрәк булыр икән? Ул миңа ничектер бик кызыклы булып тоелды. Һәм менә ул безне инде җыеп, без инде бу әсәр дип әйтәм, инде әкиятне укып чыккач та шигъри формада бит инде ул. Һәм инде мин шул вакытта да уйлап куйдым, бу әкиятне шигъри юллар белән язылган әкиятне ничегрәк куер икән бу дип мин үземчә генә уйлап куйдым, ләкин мин инде аны сорамадым да, сорарга кыймадым да. Һәм менә шул эш процессы башланып киткәч, ул ничектер үзеннән-үзенә шы фойе пространствосында менә баскычлар, теге яклардан утлар белән менә шулай уйный башлагач, авазлар чыгарып, ул ничектер шулай тулаем, байыганнан байый барды. Һәр көнне безне ниндидер бер яңалык өстәп торды аңа. Һәм Булат ул менә төгәл белә иде нәрсә кирәк икән. Һәм ул уйлап килә иде. Конкретно аның һәр көнне иннән килгәндә, так, менә бу сәхнәдә менә булай итәрбез бүген, менә монысын булай үзгәртәбез дип, инде ул менә шуның белән яшәде, шушы тәүге эше белән, ул бит инде Булатның диплом эше, аның режиссер буларак тәүге беренче эше. Менә шунысы да безгә бик кызыклы булды, бер кызык бер тәҗрибә булды ул безгә, безнең өчен, артистлар өчен. Көзге ул бит инде бик шундый мифларда, гомумән әкиятләрдә бик зур ниндидер портал булып тора. Хәзерге дөнья белән теге дөньяны кавыштыра торган. Һәм инде убырлы да бит инде ул гади генә образ түгел. Ул да бу тормыш белән теге тормышны тоташтырып тора торган бер шундый персонаж. Һәм көзге монда булай гына барлыкка килмәде. Менә шушы ниндидер символлар аша мифик ниндидер шундый тылсымлы, шул ук вакытта куркыныч ниндидер атмосфера тудыру өчен. Гомумән мин андай әйберләргә бик ышанып бетмим, ләкин спектакльне чыгарганда шундый ситуациялар булгалады. Мәсәлән, Дима белән ут куябыз. Дима Солопов безнең ут куючы рәссам бу спектакльдә. Һәм мин кичтән ут куйдык та инде, мин әйтәм, менә монда безнең бит инде монда витражлы тәрәзәләр дә бар. Әйтәм, миңа менә шундый ни кирәк? Тылсымлы ут булсын, әйтәм, төтен булсын, менә шундый куркыныч булсын. Ярар, мин сине аңладым ди. Икенче көнгә киләбез, ут куеп бетергә тиеш бит инде. Чыгам фойега тегендә. Бөтен витражлы тәрәзә төтендә. Әйтәм, вау! Дима, әйтәм, молодец! Шундый итеп әйтәм ут куйган. Беләсез нәрсә булып чыкты ул? Төтен машинасы үзеннән үзе эшли башлаганда, төтен чыгара башлаган. Дима кабызмаган. Һәм ул үзеннән үзе пар чыгара башлаган, төтен түгел, пар. Һәм бөтен теге як парда иде. Һәм ул шундый матур, ләкин без ясаган матурлык түгел, ягъни шушы аппарат үзе ясаган ул матурлыкны. Аннары ачтык инде тәрәзәләрне, ишекләрне җилләттек. Бу спектакльне яратам бик. Мин гомумән Булатны әллә кайчаннан бирле тинтертеп йөрдем инде, әйдә кайчан спектакль куясың инде дип. Һәм ул ниһаять куйды. Һәм бу спектакльдә катнашуыма мин шатмын. Һәм убырлы булуыма да шатмындыр. Тискәре образны уйнау ул һәр вакытта да кызыклы. Һәм минем өчен бик авыр. Чөнки мин үзем теге ниндидер йомшак күңелле кеше. Һәм минем өчен рольне преодоление һәр вакытта да. Менә шулай спектакль шуның белән дә кадерле. Миңа моның составы ошый. Мин аны Dream Team дип йөртәм, чөнки бу минем команда мечты. Һәм алар белән мин үземне бик рәхәт һәм җиңел хис итәм сәхнәдә. Мин беләм, алар мине һәр вакытта да кирәк булса, кирәк җирдә күтәреп тә бетерәләр, әгәр дә үзем сикерә алмасам, егетләргә киләм инде мин монда пластический өзекләрем күп бит инде.
Шуңа егетләр дә, кызлар да һәрвакытта да без бер-беребезне поддерживать итәбез. Әкият бит инде ул шундый бер авыр куела торган. Аны бөтен режиссерлар да алынмый әкият куярга. Бу әкиятне без укып чыктык, ул безгә бирде бит инде, укып чыгыгыз әле, ничек сезгә бу әкият дип. Мин моны укыдым да, монда бер-ике бит әйбер, моннан ничек кенә спектакль ясап булыр икән дип уйладым. Әмма дә ләкин Булатның шундый ни бар, ул картинкалар белән күрә белә һәм ул матурлыкны ишетә белә. Шуңа күрә ул бу спектакльдә атмосфера тудыра алды һәм минем өчен ул гомумән мин спектакльләр карарга барганда һәм спектакль эчендә булганда, уйнаганда минем өчен спектакльнең атмосферасы бик мөһим. Мондагы музыкада, мондагы хорның һәм дә һәрбер персонажның үзенә күрә хас сөйләме бар. Һәм шуңа Булат үзенең ничек куярга теләгәнен әйткәннән соң миндә бернинди дә шик тумады һәм мин шундый кеше, мин режиссерга тулаем биреләм, доверять итәм һәм ышанам. Һәм шуңа күрә режиссер нәрсә куша, шуны эшләдем. Һәм Булат миңа бик булышты, образымны тудырырга, кайбер әйберләрне аңлатып, кайбер әйберләрне хәтта күрсәтеп. Һәм минемчә, белмим инде, тудыра алганмындыр мин ул теләгән образны. Һәрбер образга, нинди генә образ булса да, аңа бит инде спектакль алдыннан ничектер настраиваться итәсең һәм спектакль турында уйлыйсың. Мин гадәттә сүзләремне кабатлыйм һәм үземнең мизансценаларымны башымда үткәреп чыгарам һәм спектакль башланыр алдыннан инде бер ярты сәгать, 15 минут кала мин бары тик спектакль турында гына уйлыйм һәм шул миңа спектакль эченә кереп китәргә булыша һәм инде музыканың беренче аккордлары беренче чыгуга әкренләп ул образны сизә башлыйсың үз эчеңдә һәм ул инде спектакль буена ачыладыр дип уйлыйм мин. Минем убырлылар күргәнем юк, уйнаганым бар. Мин ямсыз убырлы түгел, мин матур убырлыдыр. Һәм шундый матур булганга безнең Булатка рәхмәт. Чөнки ул безнең режиссер да һәм бу спектакльнең художнигы да ул үзе бит. Шуңа ул менә шундый убырлы күрергә теләде. Чөнки явызлык үзенә бераз тартып торырга тиеш. Гомумән минем шундый хыял бар уйда. Татар халык әкиятләре циклын ясарга. Чөнки татар халык әкиятләре гомумән театрларда юк кебек. Һәм без гомумән әкиятләр турында онытабыз кебек. Хәзер гаиләләрдә дә инде әкиятләрне сөйләмиләр. Бәлки сөйлиләрдер, ләкин менә шушы сөйләгән әкиятне әле театрга барып карау, ул бит барбер башка төрле кабул итәсең ул әсәрне һәм була бит шул кайбер вакыт шулай. Укыйсың китапны, сиңа ошамый. Аннары киләсең шул әсәрне карарга театрга һәм дисең. Менә бу спектакльләр белән дә менә шулай татар халык әкиятләренә, гомумән татар мөхитенә ярату ятсак бик әйбәт булыр иде. Әкиятнең исемен әйтмим, ләкин бер әкиятне бик эшлисем килә. Анда да убырлы бар һәм анда бар тагын шайтан. Менә